Мен мына әле һуңгы вакытта кешеләргә карайм да, без гомумән элек мин уйлай торган ул совет тәрбияһеннән икән ул мин хәтта миннән яшьрәк кеше буларак мин хәтта һорау куып инде. Мәсәлән, мин ялләргә тиешмен иде, моны кешенең кайгыһын күтәрешергә, гомумән ярдәм итәргә дигән кебек инде. Һуңгы сорда карайм да, моны минем шул ярдәм итәргә теләп, нисектер яхшылык эшләргә дип уйламыйм инде, әмма моны мин тиешмен шулай торырга, моны ул минем бурысым кешелек буларак дигән бик күп эшләремдә, моны ярдәм итәргә тырышуымдан ул кешегә зыян булып сыгуын аңларым мин. Моны ул теге нисек дип әйтәм икән, хәтта әйтәләр бит әле, ул диндә бар икән, Ходай Тәгалә ул һәркемгә үзе күтәрә алырлык гына бирә, һәм әгәр дә һин артык ул кешенең проблемаларын үзеңнең өстеңдә йөкмәп алып китәһең икән, ул Худайга каршы хәтта сыгып тәкәбберлек күрде. Карнегиның фикере һәм кешенең маймылдарын үзенең явынына ултыртырга маташма, һәркем үзенең маймылын үзе күтәреп барган. Бер ул хәтта бу икенчедән теге ул кешегә үсү мөмкинчелеге биреп эшләгән һанау. Совет усырынан түгелдер, бу гомумән нидән килә бит инде, диндән алмай, мусульман динеме, православие, католицизм, Будда якынына ярдәмгә мохтажга ярдәм итеп. Әмма бunda ана шул ярдәм ниндәй кимәлдә булыр? Кимәлдә булырга тиеш һәм кемгә ярдәм итәргә тиеш һәм ярдәмнең рәвеше, кыяфәте нинди булырга тиештер. Чөнки без бит хәзер ярдәмне яллау белән алыштырырга мөмкин. Ярдәмне яллап ярдәм итәбез. Шул вакытта таяктан ике башы килеп чыга. Бер Ницшеның фикере буенча, яллау кешенең ихтиярын юк итә. Ихтиярын юк итә, ягъни уның тормышка, вакыйгаларга каршы тора алмаслык хәлгә китергә мөмкин. Бер яллап үттеләр башыннан һәйпап, ике яллап үттеләр һәм һин яйлап кына һидә башлайһың, бу һиңа охшай башлана. Кемдендер яллабы һәм артабан да һин күҙләргә мөлдерәп карап, ярдәм өмет итеп, үзеңнең рухи көсеңдә, ихтиярыңда юк итүгә мөмкин бит. Манипуляция әйләнеп китә, инде образга инеп китә. Икенче яктан, әгәр дә мин ярдәм итәм икән, кемгә ярдәм итәм икән, монда миндә ешмәһәгәнем бар. Кешегә бер тапкыр ярдәм итәһең, ул рәхмәттәр укырга иштәһең бит инде. Ике ярдәм итәһең, өч ярдәм итәһең, ул рәхмәттәр иштәһең. Дүртенчедә, бишенчедә табигый хәлгә әйләнеп китә. Кешенең һинән алган ярдәме элементар рәвештә кемдер һиңа башта торырга ярдәм итеп килде икән ди. Ул 5-6 сайында һин вакыт бирергә тиешеңә һәм айтып килгән башлай бит инде. 99 ярдәмдан һуң 100-нче тапкыр һин юк диһәң һәм ул шунда дошманга әйләнеп китә. Мен кемгәдер 99 мәртәбә баш тарттым да икән ярдәмдан, 100-нчегә ярдәм иттем икән, ул кеше миңа шул тиклем рәхмәтле булачак. Мен еш кына шундай мисалда әйтергәнем бар. Яшь сак, алармансак, мәктәп директоры эшләгән сак, һәм шул мәктәп директоры эшләгән сакта бер укытучы белән конфликтка индем һәм без уның белән 2 ел самаһы уртак тел тапмаганбыз. Уртак тел тапмауына түгел, хәтта минем яшьлек белән я акылым, я зиһенем, я башым эшләмәгәндер инде. Мәктәптә аны ишетеп куырга, котылырга, һәр хәлдә котыла алмаганмындыр инде. Уның миңа мөнәсәбәте педсовет вакытында талашып китеп, мин һине атам дип тә кычкырган сагы булды. Әмма менә 2 ел үткәндән һуң, минең язмыштар үзгәрешләр кисерә башлаганнан һуң, миңа ярдәм кулы һуҙыусы бердән бер кеше шул булды. Бердән бер кеше мине аңлап, башымнан һыйпап килмәне. Ниндәйҙер теге үсәү менән дә килмәне. Һин мине шулай әйтәһең бит, хәҙер мин һине
Мына күрәһең йәлләйм. Ниндидер тарихи ысынбарлык менән ул ярдәм булып булды микән, аңланы микән, аңларга тырышты микән. Калган 99% ул вакытта кайда булгандыр. Буны инде миңа бөтенләй караңгы. Шуңа күрә курбанлык. Мен безнең халыкта һуңгы вакытта айрым кешеләргә хас, милләткә хас булып курбанлык. Ул хәтта милләткә генә түгел, безнең Россия халкына хас курбанлык. Курбанлык мине рәнҗетәләр, мине кәмһетәләр, миңа ярдәм итмәйләр, күрә алмайлар, үстермәйләр. Бана юк кына кеше урлап китте, мен һаман утырам. Йәлләтү мөгаен. Ул мөгаен хәтта йәлләтү генә түгел, бу истән килгән. Бер яктан ысынапта моны курбан итеп үзең тотаям, ул бит ихлас ышану, ул хәтта төпкә аңдан килгән нимә. Һин кемдер, һин үзең өчен һин үзең җаваплы түгелһең икән, кемдердер гаепле икән, ул бер яктан бик рәхәт. Позиция, уңайлы позиция. Уңайлы позиция, чөнки һин карап торганда, һин бер вакытта ла һин үзең гаепле булмага, син һәр вакыт һәйбәтсең бит. Кыбырларга ла кирәкмәй, һин моны шул һәйбәт булып бөтен нимәне дөрес эшләйһең, әмма ул моны шул үзенең уңайлылыгы менән ул кешене сынап та тупикка килтерәләр дип уйлыйм мин. Һәм менә миңа хәзер һуңгы гасырда ешкына эске азатлык турында һорайлар бит инде. Ул әгәр дә эске азатлык булуын теләйһең икән, димәк һин үзеңнең язмышың өчен бары тик үзең генә гаепле икәнне иң тәүдә төшенергә тиеш булаһың. Һәм шул җаваплылыкты үзеңә. Бер лап караһаң бит ул сынапта тәүге мәлдә ул хәтта титрмена күккә кара халкын күк ибет. Анда карлы, буранлы, яшенле, яңгырлы ла булу ихтимал бит инде. Әгәр дә һин осырга яратаһың икән, димәк һин йылы кояш нурын гына түгел һәм бөткеһез иркенлекте генә түгел, ана шул яңгырын да, карын да, елен дә, куркынысын да кабул итәһең. Һәм бына бер кызык хәл булды. Мин ул турыда үземдән дә уйлаганым юк иде. Америка студентлары килделәр пединститутка быел. Шунда улар рус телен укыйлар икән инде. Шуннан улар һораганнар иде тәүдә монда рус интеллигенциясы менән һөйләшергә уларны сакырганнар да осрашуга инде. Шуңа бу бит Башкортстан, безнең башкорт культурасын өйрәткән кеше менән дә осрашып килә дигәс, мин осрашуга сакырдылар инде. Һәм шунда улар һорайдар инде, мәсәлән, мин башкорт булгас, ниндидер кимәлдә менә рустар менән мөнәсәбәт, рус культураһы бит инде. Шуннан шул ук мәсәлән, теге ул һәр вакыт рустар безгә өлкән агай кебек булды бит инде. Һәм шуга бөтен реакция турында һорау биргән вакытта мин улар һоранылар, минең башыма капыл гына килде инде. Сынапта монда ул гомумән хәтта ниндидер кимәлдә басым булган вакытта ул бит ике яклы була, шулай бит реакция. Һәм мин капыл гына аңланым, безнең реакциябыз күпкә безнең өчен мөһим. Менә шул басымды нисек итеп кабул итүем дип мин кабул аңланым инде. Һәм әгәр дә мин курбан буларак кабул итеп, менә ой, без шул колонияһына эләктек, менә фәләнсә еллар буена шулай булды, безгә ирек бирмәделәр, менә шуның аркасында шулай дип кабул итәбез икән, димәк без шунда ук еңелүче ролен алабыз. Шулай бит инде. Көчһез, курбан, Бер лап караһаң, менә улар, менә безнең Башкортстандың язмышы шулай булуына без гаепле дип алам да, рәхәт кенә яшәйм. Шул ук вакытта ул бит ул эске ян кыю менән гомер буена яшәйм булып килеп. Әрнеү менән, ян кыю менән. Чөнки көчсез булгас, син бары тик реакция гына бирә аласың. Шул ук вакытта ана шул тойгының, курбанлык тойгыһы менән караудың ни тиклем безнең үзебез өчен емергесі икәнен аңладым. Чөнки икенче яктан караһаң, мәсәлән, шул рус культура, бөтен дөнья культураһы безгә шул рус культура аша килде. Мәсәлән, мин үземне Пушкинга ят кеше дип кабул